Hayırlı gün dostlar. Assalamualaikum. Duşanbede sizni qavat salamlaymiz. Biz nihayat endi Robert'ta qoytib jetdi. Güzel mana salamlayminni. Biz hozir to'g'ri sostavda. To'g'ri sostavda. Әле менә тапшыруны яздырыр алдыннан әзрәк сөйләшеп алган идек. Безнең тамашачыларга да сөйләйин. Ничегрәк суганда Мәскәү яклар. Мәскәү Гөрлиме? Гөрли. Менә мондый шәһәр, куәтле шәһәр. Теге сизелә куәт инде. Гулят итер өчен тагы да шәп шәһәр инде. Таба алмассыз инде. Уннан да яхшырак. Бик арзанга гына йөреп кайттым дип сөйләде. Мен аны турда сөйләрмен. Блог чыгачак Алла берсә, әгәр дә инде шунда хотя бы бер кешегә ярдәм итсәме, шул блогтан мин канәгать. Ассаламу алейкум. Минем дә Мәскәүгә барасы килә икәнен аңладым әле мин. Барып кайтасың әле. Менә син бит Мәскәүдә йөреп кайттың, анда да күргәнсеңдер, әйме? Безнең Татарстаныбызда да хәзер ковид белән бәйле барча чикләүләрне гамәлдән чыгардылар. Ләкин Роспотребнадзор хәбәр итүенчә, әгәр дә вазгыять начарлана башласа, авыручылар саны теге артып китсә инде, кабат чикләүләрне кертү ихтималы бар дип әйтәләр. Ләкин әлегә иреклек. Азат. Орала аңа тагын бер ни бар бит әле. Шул вазгыять маймыл оспасы. Аны турында бер нәрсә. Ой, мин ул маймыл оспасы турында укымаска тырышам. Берсеңне әйткәндә, Мин дә укымаска тырышам, ләкин килеп чыга аның кайбер статьялары. Юк, беләсезме, аның бит шигырь турында укый башласаң, аның симптомдары берәр җирендә теге сизелә. Ой, бу җир кыштына башлый, теге җирдән тарттыра башлый, нишләптер. Кабырга асты сызлап куя тагын нишләп. Тырнак тарта башлыйлар, шеш кыйла башлыйлар. Ужас. Мин Мәскәүдә булган чакта, таксида барган чакта, как раз гостиница барган чакта, таксист радионы кушып куйды. Илон Маск турында сөйләделәр. Так. Илон Маскның хәзер әйтәм. Ничәгән? Хәзер әйтәсен шап катырсаң, Илон Маскның малае, 18 яшьлек малае, Ксавье Маск. Хәзер Вивиан Дженна Уилсон хатын кызга өйләнде. Прикинь? Валлахи. Операция сатып, Лос-Анджелесның югары судыннан сорап, шулай ризалык бирделәр, һәм ул хәзер әйтүемчә Вивиан Дженна Уилсон, ул әнисенең хатын-кыз фамилиясын алган. Әнисенең фамилиясын алган. Прикинь? Менә бу Илон Маскка үзенә ничегрәк икән? Ул бит инде хәзер элек улым ни хәлең бар дип шалтыратыр урынына, ул бит инде кызым хәлең ничек дип әйтергә тиешме? Ә ул бит аның кыз түгел икән белә. Ничегрәк оралашалар. Бу пештерү дигән сүз, конкретный. Пештеләр дә куйдылар әйе. Менә шундый теләге булды аның, күрәмсең. Юк, аларның башларында нәрсәсе тотар, аларның башларында нәрсәсе ул. Син ираттан хатын-кызга өйләнәсең. Менә Син хатын-кыз булсаң, Роберт. Хатын-кыз менә гүзәл. Менә нәрсә уйладым да хатын-кыз булырга булдым. Синең реакцияң. Юк, мин чыннан да әйтәм, менә синең реакцияң, син нәрсә әйтерең? Мин әйтерем, сине психушкага ябырга кирәк. Әйдә, хатын-кыз бул, подружкалар барбыз дигән. Мин дә икенче атнага яшелдән килерем синең сугышып бетерәйек монда. Син бит бокс белән шөгыльләнергә яратасың, менә синең дусларың нәрсә уйларлар икән. Роберт киләде. Роберт, күз алдыма китерәм. Роберт, киләм монда. Мин нәрсә? Син чә офигел? Ой, син бит инде аннары булай дип, анда нитмисең, сугышмасың син бит. Чөнки күкрәк мавшаулыймы? Уже сәл күкрәктә ясатырыйммы ни? Полноценный буларга тиеш бит инде, тулы составта бөтен нәрсәсе. Слушай, мин башка сорауларым да бар, әйме, ләкин тамашачылардан ят сорау. Сора. Безнең бит әле бу атнада Алла бирсә, Курбан бәйрәме көтелә. 9 июль көнне. Әйе, менә 10 июль көне безнең Курбан фест узачак икән Горки паркында. Анда менә рәхәтләнеп бөтен гаилә белән ял итергә килә аласыз. Шул ук теге фудкорт зоналарда була торгандыр инде, аның үзенчә ниндидер бер бәйрәм чаралары да була торгандыр инде, әйме. Менә шундый яңалык. Һәм иң мөһиме, барысы да халал. Әйе, халал. Әйе, шул Курбан фестта булган һәрбер нәрсә вагончиктан халал ризык, халал продукция ала аласыз. Рәхәтләнеп. Акбарс хоккей клубының
яңа тренер итеп Олег Знарок билгеләнде. Знарок турында нәрсәләр әйтә алам. Знарок 2014 елдан бері 2018-ге кадәр Россия җыелма командасында Россия җыелма командасында эшләде баш тренер булып, соңыннан 2018-дә тагын бер ел эшләде. Гел ушмасам тагын эшли була аланда. Шул штабта шутланайм. Шунда эшлим. Хәзер менә Акбарска баш тренер итеп куйдылар. Знарок яхшы, шәп белгечләрдән санала. Бәлки аның белән 2нче елга Акбарс хоккей клубы яңадан Татарин кубогын күтәрер. Кара әле, безнең Билалетдинов хәзер кайда ул? Мин кызыксынам. Хәзер пенсияда түгел икән. Әйтеп карыйбыз. Аны бит карап була бит, әйме? Онда язмаслар инде аны. Бу ял итәдер. Минемчә ял итә, чөнки менә 2014-19-да киткән ул безнең Акбарстан, шуңа күрә шул. Ләкин бу искә алу аларның аның онытылмавы турындагы бер дәлил. Бу лайыклы ял. Нишә дәсәң? Китте, битте. Нәтсел. Мин беләсезме, тагын нәрсә ишеттем әле. Тагын нәрсә ишеттем? Хәтерлисезме, бер вакытны беренче каналда Мария Овсянникова плакат белән чыккан иде бит әле против войны. Ой, мин дә беләм ул. Ул бит инде Франциягә китте бит инде. Хәзер Франция түгелме? Юк, мин Германия дип беләм. Ярый. Кая китсә дә хәзер кире кайта икән Россиягә. Дигән хәбәре бар. Сәбәбе нинди, әйме, кем булып эшләргә җыена, кайда эшләргә җыена, әлегә мин белмим. Ләкин мин шундый хәбәр укыдым. Овсянникова, чөнки 3 айга контракт төзегән, шул немец компаниясе белән кайда эшләде, шуңда хәзер контракты тәмамланды. Контракты тәмамланды. Узайтмады буланы, һәм шуңа күрә кире кайта. Юк, ләкин мин ишетмәдем кире кайтканын. Юк, кире кайткан түгел, кайтырга җыена дигән хәбәр бар. Менә аны ишетмәдем. Менә бар анда яңалык, шуңа күрә менә ничектер мин әзер генә куркып та куйдым, нишәр икән ул дип эшләтерләр микән дип әйме. 30 июнь көнне Сой төнге клубында төнге барда, төнге бар дип әйтим инде. Тоз төнге барында Ями Music 1000 яшьлек кечкенә түгел, зур итеп алар ясалар, шундый туган көнен билгеләп үттеләр. Илгиз Шәйхразиев, Кейру, Усал, Малси Music һәм башка гауга әйтергә тиеш. Һәм башка башкаручылар әлеге лейблны туган көне белән ихластан кутладылар. Безнең репортаждан карый аласыз. Гомумән беләсезме, хөрмәтле тамашачылар, менә Казанда нинди чаралар бар? Әле менә мин шуны уйлап утырам, әйме, барысы да бүтән кызыклы чараларны бездә яктыртып баралар. Һәм шәп яктыртылар. Шәп бит инде, шәп яктыртылар. Кызыклы да ул. Шул кадәр менә, хәтта менә мәсәлән шул нинди дә булса күргәзмәләр була икән анда. Әйме, нинди дә булса менә бер тапшыру ясаган идек без виртуаль экскурсия турында. Әйме, анда менә син барып кайтасың премьераларга, әйме, ачылышларга. Ул бит шул кадәр күңелле әйбер. Ул бит безнең Казаныбызда менә бу иҗат ягының кайнавын күрсәтә. Әлбәттә. Без алар турында беләбез, алар турында рәхәтләнеп сөйли алабыз. Алла бирсә, әле мин Илгиз Шәйхразиевтан ишеттем аны. 2нче көнне күрештек без аның белән, шулай килеп чыкты. Быел Ями Music җәй буе Бауман урамында, Урам паркында, Ями Musicның башкаручылары, Ями Music лейблыннан чыккан башкаручылар җәй буе Казаныбызда тамашачыны нитләчәк, чыгыш ясаячак алар өчен. Күңелем күрәчәк, чөнки аларга җәйгә бүлеп бирелгән площадкалар, мәйданчыклар. Ул түләүсез була микән? Түләүсез. Илгиз Шәйхразиев та чыгыш. Безгә тамашачыга түләүсез. Алар белмим, аларга түләйдиләрдер. Ансы алар үзләре хәл итсеннәр. Димәк, ул бит инде бик шәп артистлар. Альтернатив юнәлешне тәкъдим итүче лейбл, Ями Music лейблын без дә ихластан чын күңелдән котлыйбыз. Без сезне бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Сөйләшә китсәң, темалар күп икән, әйме. Ләкин туктап торыйк. Шуны беләм, шу. Кыскарак чыгыш булыр. Артыграк китсә, я ардыртып бетерербез, әйме. Тамашачыны. Ярый. Ассаламу алейкум. Сау булыгыз. Күрешербез әле. Менә күрешерсез. Күрешербез. 2нче атнага. Солар.